Фәрит абай, менә быел чемпионат мира буенча, дөнья чемпионаты буенча ниндирәк фикерләрегез бар? Кирәкме ул Россиягә, Казанга, Татарстанга? Мен үзем фикерем бар инде, һәр вакытта да мондай масса күләм ярышлар ул кирәк. Беренчедән безнең Татарстанга, Казанның финанс ягының инфраструктурасын үзгәртүгә бик зур этәргеч бирәчәк. Чөнки монда международный федерацияларда үзләренең финансысын тагыла, шулай ук Россия күләмендәге финанслар тагыла һәм спонсорлар белән безнең аэропортларыбызның, гостиницаларыбызның, җилларыбызның яхшыртыла. Ул бит чемпионат мира үзе белән бер генә эшләгән спорт майданчыкларында үзләре алып китмәя, барысы да безгә кала. Мин кирәк дип уйлыйм беренче ягы. Икенче ягы тәрбияви яктан спортка мәхәббәт тудыра кешеләргә шушындый менә Роналду кебек шундый ста футболчыларны күрү үзе бер бәхет дип уйлыйм. Без аны бала вакытта мондый мөмкинлекләргә төшебезгә керә алмыйдыр. Бәхетле безнең Казан яшьләре, балалары дип әйтәм, кешеләре шушындый матур җәннәттәге кебек тормышка ирешә алганчы. Сезнең фаворитларыгыз? Фаворит минем өчен бер генә инде Россия дип җан атабыз. Ләкин Бразилия, Уругвай командалар атса, ул да бу футбол хоккей түгел икән. Рәхмәт.